Эфирде Яшел телекомпаниясы һәм Кабат мин радио Таулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күп вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Сәламәтлек турында кайгырту авыруларны дәвалау гына түгел, аларны дөрес профилактикалауда. 2026 ел башыннан Яшел Үзән районы поликлиникаларында шундый программалар киңәйтелде. Асинова авылы поликлиникасында гына ел башыннан 3000 ярымы артык кеше үз сәламәтлеген тикшергән. Һәм күпләр өчен табибка визит чын мәгънәсендә тормышны саклап калу. Добрый день. Добрый день, Диспансеризация. Ольга Гурьянова диспансеризацияга беренче тапкыр килгән. Ул организмнан хәвефле сигналлар көтеп тормый. Алдан уйлап сәламәтлеген комплекслы тикшерергә булган. В то же время Диспансеризация кирәк, авыруларны башлангыч стадияда, бәлки нинди дә булса җитди авыруларны ачыклау өчен. Ольганың карашы да иң дөресе диспансеризация гадәти һөнәри караудан кардинал рәвештә аерыла. Бу тирән онкоскрининга һәм йөрәк-кан тамырлары куркынычларын бәяләүгә юнәлдерелгән киңәйтелгән комплекс. Беренче этап профилактика кабинетында башлана, биредә анкеталар үткәрелә, буй, авырлык, күз һәм кан басымын үлчиләр. Алга таба лаборатория. Ел саен тикшерүләр барышында табиблар дистәләгән яңа авыру очракларын таба. Алар турында пациентлар хәтта шикләнмәгәндә. молодая женщина в возрасте 40+. 40+ яшендәге яшь хатын-кызның ритмында шактый җитди бозылуы ачыкланды. Һәм стационарга урнаштыргач, аңа электрокардиостимулятор урнаштырдылар. Шулай ук пациентларга йөрәкне, коронара ангиографияны тикшерергә кирәк булган очраклар да бар. Эндокрин тайпылышлар да шулай ук мәкерле тән массасы индексының база исәпләүе һәм глюкоза дәрәҗәсен тикшерү пациент хәтта сизмәгән патологияләрне ачыкларга мөмкинлек бирә. Очень часто выявляется заболевание сахарный диабет. Бик еш шикәр шире ачыклана. Икенче типтагы шикәр диабеты киң таралган авыру, мәкерле. Баштагы этапларда күпчелек очракта берничек тә күренмәүе белән мәкерле. Нәкъ менә диспансеризация авыруны вакытында ачыкларга һәм дәвалауны башларга ярдәм итә. Онкоскринингка аерым игътибар бирелә, әйтик, соңгы 7 айда гына да 1000 ярымнан артык хатын-кыз маммография үткән. Старше 40 лет – это маммография каждые 2 года. 40 яшьтән өлкәнрәкләр маммография һәр 2 ел саен хатын-кызлар маммография уза. Соңгы 7 айда сөт безендә яман шеш белән авыручы 4 пациент ачыкланган. Шул исәптән 20 кеше фиброз киста белән, ул шешне ел саен күзәтергә кирәк. Асинова поликлиникасында гына да агымдагы елда 3500дән артык кеше диспансеризация узган. Табибларның төп миссиясе онкологияны, инфаркт нәтиҗәләрен, астманы, хроник бронхитларны, ишәк авыруларын һәм башкаларны вакытында ачыклау. Проведенная диспансеризация в течение истекших 7 месяцев. Үткәрелгән диспансеризация кысаларында узган 7 ай эчендә без юан ишәклекнең 25 полипын ачыкладык. Бу вакыт төеккә кадәрге хәләт, ягъни полипларны ачыклаганда без онкология авыруларын кисәтәбез. Яшернең канга 1600дән артык материал алынган, шуның 157се уңай нәтиҗә бирде. Диспансеризация мәҗбүри медицина иминияте полисы буенча тулысынча бушлай үткәрелә. Программа даими рәвештә киңәя. 2026 елдан база комплексына йөрәк-кан тамырлары куркынычларын төгәл бәяләү өчен тулы липидограмма тикшерү кертеләр. 18 яшьтән алып 49 яшькә кадәрге хатын-кызлар һәм ир-атлар хәзер репродуктив сәламәтлекнең киңәйтелгән тикшерүен узарга мөмкин. Әгәр терапевт тайпылышларны сизсә, пациентны икенче этапка диагнозны төгәл кую өчен тор белгечләргә җибәрәчәкләр. Ольга Таулина, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Шәһәр яшеллеккә күмелә. Шулай да соңгы вакытта Яшел Үзәнләр кайбер урамнарда һәм скверларда күп еллык агачларны кисүгә игътибар итә. Бу күренеш гадәти түгел, хәтта куркыта торган. Әмма белгечләр тынычландыра. Яшел массив тиешле санитар чистарту уза. Авария хәлендәге гигантларга алмашка яңалары утыртыла. Шәһәрдә агачларның күпчелеге узган гасырның 60-нчы елларында торак кварталларын төзегәндә үк барлыкка килә. Бүген паркларда һәм скверларда күпләрнең яше 70 яшьтән арта. Алар авария хәлендә. Урман өчен норма, шәһәр өчен тәнкыйть чиге. Газлар, асфальт һәм югары рекреацион йөкләнеш үсемлекләр тормышын бик тиз киметә.
И вот так сказать, что город не работает, работает. Булай дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, кешеләр бу яшел массага күнеккәннәр. Әлбәттә, бу агачларны тәртипкә китергәндә шок була. Шуңа да карамастан, куркынычсызлык һәм эстетика, без балансны саклап калырга тырышабыз. Күптән түгел җитди санитар кисү булган урыннарның берсе Өмет скверы. Әмма территория буш тормаячак. Көзге чорда ук биредә күп кенә яшеллек утыртылачак. Планируем сюда сосну, ел. Без бирегә нарат, чыршы утыртырга планлаштырабыз. Җәйге вакытта гына булмасын. Яшеллекне кышын күрү һәм куак зонасын кызыклырак итеп үстәргә кирәк. Кышлар өчен һәм эстетик рәвештә күренсен өчен. Яшелләндерү масштаблары гаҗәпкә калдыра. Соңгы 5 елда гына да паркларда, скверларда һәм шәһәр урамнарында 20 меңнән артык куак һәм 2 меңнән артык агач утыртыла. Алар арасында нарат һәм каштан агачлары. Әйтик, Белинский урамында каштан аллеясы барлыкка килә. Бу кыйммәтле төр һәм озак яшәүче. Агачларның яңа үсентеләре шулай ук Сәйдәшев һәм төзүчеләр урамнарын бизи. Күргәнебезчә, яшелләндерү өзлексез процесс. Гадәти иске аллеялар белән аерылышу авыр. Әмма бу җәяүлеләр куркынычсызлыгы өчен кирәкле адым. Әлфия Мөхәммәтшина, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников. Яшел үзән хәбәрләре. Бор шәһәр халкы белән төзибез. Тагын дуслары һәм гаиләләре, рәссамнары, балта осталары һәм үз өлешен кертергә теләүчеләр. Яшел үзәндә күл буендагы аланда елга халык һөнәрләре һәм заманча сәнгать фестивале старт алды. Беренче адым очрашулар һәм уртак иҗат өчен зур агач өстәл булдыру. Архидети командасы яшь булуына карамастан иҗтимагый мөхит булдыруда зур тәҗрибәгә ия. Елмай паркында инсталляцияләрне уңышлы ясаганнар, хәзер яшел үзәнгә килгәннәр. Мы заметили, что Без балалар һәм ата-аналар тарафыннан сыйфатлы итеп үткәрелгән вакытның җитмәвен күрдек һәм уртак проект уйлап таптык. Анда алар очраша, тигез дәрәҗәдә сөйләшә һәм хезмәттәшлек итә. Бер-берсенә төрле эшләрдә ярдәм итә алалар, чөнки уртак эш кебек берни дә берләштерми. Архитектура факультетының 3-нче курс студенты Богдан Эберлин гамәли төзелештә инде 4-нче ел. Егет ышана, кулларың белән табигатьтә объект ясаганда син материалларның һәм корылмаларның үзенчәлекләрен яхшырак аңлый башлыйсың. Һәм тагын бонус белән яңа инструментларны үзләштерәсең. Работа руками, сейчас ее не так много, тем более почувствовать себя частью своего города, где ты живешь. Бу һичшиксез кирәк, чөнки кул белән эш бик күп түгел, ә монда үзең яшәгән шәһәрдә син аның бер өлеше булып китәсең. Монда синең иҗатыңның бер өлеше кала һәм киләчәктә бу яхшы истәлек, горурлык өчен сәбәп булачак. Бу процесста катнашучылар төп сталяр инструментларын үзләштерәләр, командада эшләргә өйрәнәләр, кисәләр, шомарталар, җыялар, әһәмиятле нәтиҗә өчен. сегодня я пилил циркулярный Бүген пилой. циркуляр пычкы белән беренче тапкыр кисеп карадым, ошады. 2 көнлек марафонда катнашу өчен 120 кеше язылган. Угаровлар гаиләсендә цифрлаштыруга карамастан, кешеләргә як-якка карарга һәм күпләрне берләштерә торган нидер эшләргә кирәклеген аңлыйлар. Шуңа күрә Альбина кызлары Милана белән Эвелинаны алып килгән һәм алар барысы бергә мавыгып эшлиләр. Мне нравится создавать что-то своими руками. Миңа үз кулларым белән нәрсәдер булдыру, күңелемне салып эшләү ошый, чөнки бу бит җылылык һәм кайгырту китерә. Исток командасы белән яшел үзәнлеләр кыш көне променадада таныштылар. Хәзер алар барысында куллары белән эшләргә чакыра. Мондыйга барысы да төрлечә карый. Мне показалось, что, конечно, немножко с опаской. Миңа куркып карадылар кебек тоелды, ләкин без зур эш, төзелеш, матур өстәлләр тирәсендә берләшүебезне аңлатабыз. Алар соңыннан мастер-класслар, чәй эчү һәм чаралар уздыруга хезмәт итәчәк. Күрше мирас проектының нәтиҗәсе шәһәрдә кала төзелгән арт-объектлар иҗтимагый киңлекнең бер өлешенә әверелә һәм җылы сезон ахырына кадәр аны бизәп тора. Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Яшел үзән хәбәрләре. Тормышы хезмәттә һәм шатлыкта узган. Августта яшел үзәндә яшәүче Анна Спиридонова үзенең 95 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Эшче, оста, кайгыртучан әни, яраткан әби, бар барысы да аның турында. Бүген ветеран кызы белән яши, оныклары һәм оныкчыклары аның совет үткәне турында сөйләгәннәрен рәхәтләнеп тыңлыйлар. Ходай миңа һәр туганымнан берәр ел өстәде, дип елмая Анна Петровна. 95 яшьлеге белән хакимият хезмәткәрләре котлый. Гаиләләре белән кафеда билгеләп үттеләр. Барлык буыннар җыела. Истәлеккә әңгәмәдәшебезнең озын гомере кебек ачык шуар рәсемнәр калдыралар.
Халық сынамышыларына көз салык. 20 августта құяш шыққаш туман таралы бітсе, күннәр матур тұрыр. 21-дә жил көчле була екен, отна 10 күн жилле булыр. 22 августта шық ни қадар көп түшсе, ертәгісі күн шуның қадар іссірәк булыр. 24 августта құяш шыққанда яңғыр яуса, яуым түшім бірнеше күнге сузылыр. Хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгінгі тапшырыбыз тамам, хөрмәтле тамашачыларыбыз, Заправдың Тару сайтындағы қызықлы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.